Assalamu alaikum muhterem milletteshlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan telebizini, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Olar bilen biz sizinle de tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta. Ungan bulgan Оренбур хатын kızlarının birisi Лидия Имашева. Min özüm Şişmaoğlu kızım. Şolay bağış şuşunday тонкая работа деп әйтәләрендә бу паутинка палантиннарны шушындай палантиннар бәйлим мин. Шишмә авылында клубта эшлим мин. Анда да бәйрәм үткәрергә кирәк. ТНВда яңа сериал төшерелә. Бик көчле актер составлары, бик әйбәт сценарий. Төшерәбез, үзебез переживать итеп җыйлыйбыз да, көләбез дә, бер семья булдык инде без монда. Мәскәүдә халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйы гөреләде. Мәскәүгә килеп, мин даже уйламадым беренче урын алам дип. Котлыйм сені беренче урының белән. Рәхмәт. Свердловскида гомер итүче Хамидуллиннар гаиләсе. Бүгенге көндә 3 балабыз бар. Бик күңелле яшибез. Көндә Сабан туй. Алъяпкычлар, калфаклар, кулъяулыклар барысы да чигилгән. Шәлләр, бияләйләр барысы да бәйләнгән. Тик булар сәхнә өчен генә түгел, тормышта да кулланыр өчен. Үзе чиккән, үзе бәйләгән, үзе җырлаган, бигән һәм уңган булган Оренбур хатын-кызларының берсе Лидия Имашева. Сарыкташ районы үзәгендә гомер итә. Үзешчәннәр барысы да талантлы. Милләттәшләребезнең якыннары арасында рәссам да, биюче дә, оста бәйләүчеләр дә бар. Лидия Имашева һәм аның иҗади гаиләсе хакында Оренбургтан Фируза Әбсәләмова. Мин үзем Шишмаоğlu кызым. Шулай багач шушындай тонкая работа деп әйтәләрендә бу паутинка палантиннарны шушындай палантиннар бәйлим мин. Күбесенчә Шишмаоğluында клубта эшлим мин. Анда да менә әле кичкә бүген барга тур килә. Анда да бәйрәм үткәрергә кирәк. Ой әле бит еракта идек без, иле шагрым җирдән килдек без. Шишма авылы мәдәният йортында мөдир булып эшләүче Лидия Имашева үз җирлегендә һәм өлкә күләмендә дә татар халкының телен, гырыф-гадәтләрен саклап яши. Шул бәләкәйдән, шул сәхнәдә Шишма клубының шуннан соң инде клиятны биткәчтен үземнең туган авылымның, үземнең туган мәктәбемә музыка укытучысы булып эшләргә кайттым инде. Оннан районда татар телендә чыккан бүләккә җыр тапшыруында да эшләп өлгерә. Шуннан соң инде менә үзебезнең туган авылыма Шишмәдә мәдәният йортында эшләргә кеше кирәк дигәчтен инде тагын теләп шулай алындым инде бу эшкә. Хәзер инде 7 ел була. Мәктәп юк инде хәзер 10 ел була. Мәктәп юк авылда. Шунысы да кыен безнең өчен ничектер балаларны җыйнауы. Булай инде башкача, башка темага эшләүе авыр дип әйтә алмыйм. Татар телен чиста итеп белгән бала азрак авылда. Менә ул теге глобаль проблемага әйләнеп бара бит инде. Лидия Ренат кызы күп кичәләрнең сценарий авторы һәм алып баручысы да әле. Эшемдә иң яратканы менә шул халык белән эшләү. Репетиция вакытлары, әле репетиция башланыр алдыннан да иң миңа ошаган процесс ул сценарийлар язу. Шулай ук төрле бәйгеләрдә җиңүләр яулап, өлкәдән тыш күрше төбәкләрдә чыгышлар ясаучы үз районының Ләйсән татар халык ансамблендә дә җырлый. Шигырь минем өчен яшәеш дип әйтә алам мин аны. Чөнки ниндидер концертта номер, ниндидер нәрсәне ябырга, ниндидер бәйләргә кирәк булса, ниндидер номерны әлбәттә тизрәк минем шигырьне Лидия шушы шигырың, Лидия шушы шигырың диләр дә һәр вакытта да ул шигырьләрне сөйләргә мин һәр вакытта да әзер. Тырышканның эше, тышы матур, матурлыкка гашыйк татам. Эше тышы матур кеше, батыр, батырлыкка гашыйк татам. Сарыкташ районының җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы әгъзасы Лидия Имашева Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты уздырган Каз өмәсе бәйгесендә Каз үрдәктән пешерелгән татар халык ашлары номинациясендә 2нче урынны яулый.
Татар сүзенә, үз халкының җырына, моңына гашык булган милләттәшебезнең йорты да табигатьнең матур җирендә урнашкан. Хуҗаларның бакчаларында бар да үсә. Яз башыннан ук Лидияның ире Әфкат белән уллары Рифат бакчаларын тәртиптә тотса, Лидияның кызыксынуы язның беренче ләлә чәчәкләре. Ә йортта ханым менә бу гүзәл чәчәкләргә өстенлек бирә. Ис алып чыккачтан, үзебезнең иебез булгачтан инде мин чәчәкләр утырта башладым. Төрле чәчәкләр инде, зурларын, чәчәк атмый торганнарын ярата торган идем. Шуннан соң ничектер кулыма килеп эләкте Миләүшәләр. Алар матурлыгы белән үзенең шулай мине җәлеп иттеләр дә, менә иң яраткан чәчәкләрем Миләүшәләр минем. Без Лидия белән икебез дә бер авылдан, Чишмә авылыннан. Балаларыбызны шул милли татар телендә үстердек. Аларга ikisi de Kazan'da. Lidiyam benim ijadi kişi, yardım etem, постоянно решительно поддерживаю. Özüm kuana meni Tatar, Müslüman dünyasında bağlarımız şundular deyip gırıf adetler soklanalar. Kızım mindən de alda namazga oturdu. Min özüm de namazda hazır. Onuklarımız da urazalar tuttular tulusunca. 96 yıldan beri birge şaytırıp тату булып, келин белән бергә шатып яшибез. Кызлары Дәрья бу елны Казан педагогия колледжын кызыл диплом белән тәмамлады, бию белән мауга. Танцевала и в колледже. Также, когда приезжаю домой, у мамы на работе помогаю. Тоже с детьми ставлю хореографию, различные танцы. Естественно, очень люблю татарские народные танцы. İn bəxətli bolar işini minə sin günə kirək. Bu mənə en birinci beyləgən cəlet kızıma deyib beyləgən. Hecədə bitindən bu. Divitlərini alıb olmay şunsa qıyın bizdə. Kazanda indi min grafический дизайнер boyunca эшлим. Рекламный фирмаларда полиграфия, наружная реклама boyunca. Тырышам татар халкыны күрсәтергә. Milli темага мин тырышам кагаларга. Киленнәре Гөлназ Татарстанның Орша районыннан. Улы белән киленнең туенда Имашевлар халкыбызның йоласы буенча уздыралар. Үзем әрләп, үзем бәйләнем. Гөлназ синең җилкәңә саласым килә. Аллаһның рәхмәте булсын. Кичә менә гөбәдия пешердек. Гөбәдиянең рецептлары бераз отличается безнекеннән, шуны систем. Бу атнада Россиядә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үтәләр. Оренбург җирлегендә 282,800 гаилә бар. Һәм аларда 450,000 бала тәрбияләнә. Имашевлар гаиләсе шуларның берсе. Читтә йөргән чакта сагындырып, керер өчен төнлә төшенә. Зәңгәр таңлы, биек, аяз күкле, туган яга кирәк кешегә. Зур уңышлар яулап заманалар, матур бәя бирсә эшенә, шатлыкларын ишеттерер өчен туган яга кирәк кешегә. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Тыйну яңа сезонда юллар чатында дип исемләнгән сериал тәкъдим итәчәк. Сериалны төшерү Мамадыш трактында урнашкан Татнефть автоягулык салу станциясында башланды инде. Ул 20 сериядан торачак. Сценарий авторы Альберт Шакиров сериалның юл метафорасына таянып эшләнүен әйтте. Сериал Татарстан Республикасы каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Тулырак безнең видео язмада. Bu serialның төшерү иң төп максаты команда җыю, бераз гына технологиясын белеп, әлбәттә, аннан соң инде киләчәктә мин уйлыйм, киләчәктә без теге кинорынокка чыгып, бу сериалны сатачакбыз әле. Бик талантлы, бик матур, гаҗәп уйный торган артистлар. Ул кызларны әйтеп тормыйм, күзләрне җумам теге күргәч артистларны. Шул хәтле матур барысы да. Субханалла, күз тимәсен.
Җегетләребез дә шул хәтле яхшы уйный торган, яхшы тормышны белә торган кешеләр. Шуңа күрә менә бу сериалда безнең бит инде юл чаты. Кызык бит, монда безнең үзебезнең татарларыбыз булса, алар безне таный. Алар якын килмиләр, алар җирактан гына ничектер нитәләр инде, әнә кара дигәндә, күрә була, күрәсең бит инде татарларыбыз. Трасса булгач, монда бик күп шитил дип әйтмим, бүтән төбәкләр кешеләре. Алар инде ялмыйча, "О, вы кино снимаете, да, можно мы тоже" дип нәрсә тегени. Алар инде безнең халык тыйнак кына, алар әкрен генә "Бисмилlah үтсәк ярыймы" дип тегеләр юк. Алар сразу төшерә башлыйлар, теге интернетка чыгаргамы. Менә шундый бар. Bu benim birinci tecrübem. Hem birinci tecrübem tüp rolden başlandı. Bu bik suyuniş benim için hem dolkunlandırgıç hal әлеге. Элекке фильмнардан ярый дигәннәре калган мидиңнәр, ярамый дигәннәр төшереп калдырдыгыз. Состав безнең. Алыштыргансыз бит. Яшьләр бик күп, яңалар бик күп. 90%. Безнең барыбер да менә милли мөхитебездә әле бушлык бар. Аны һәр даим, көн саен нәрсә беләндер тамашачыны, халкыбызны, милләттәшләребезне үзенә җәлеп итеп тартып тора торган, телебезгә, миллилегебезгә тартып тора торган инде безгә бар чаралар кирәк. Менә Яңа Гасыр компаниясының бу эше шул дәвамлышның бер өлеше дип әйтелгәндә. Барабыз, монтажлый барабыз, карыйбыз. Кайбер әйберләрне яңадан төшерәбез, излибез инде, чтобы эмоциялар булды, чтобы зрительгә ошады. Менә үзегезне менә җәлеп итәме процесс, кызык булырмы, ничек менә тамашачыга кызык булачакмы фильм? Бу безнең 4нче сериал инде. Алар бер-берсенә ошамаган, бусы дагын да кызыграк булачак дип уйлыйм. Бик ошый, бик көчле актер составлары, бик әйбәт сценарий. Төшерәбез, үзебез переживать итеп җылыйбыз да, көләбез дә, бер семья булдык инде без монда. Инде беренче тур бу, инде 4нче фильм менә башкаручылар да, оештыручылар да көннән-көн стара баралар. Дәвамлы булырга тиеш бу чараларыбыз киләчәктә дә, чөнки гомумән татар телендә безнең фильмнар бик аз, аларны арттырырга кирәк. Әле тәрҗемә генә түгел, биредә менә безнең милли тормышыбызны тирәнрәк, күбрәк, аның ичке фәлсәфәсен ныграк ача торган шундый сценарийлар белән фильмнар киләчәктә. Бүгенге чиракта безнең инде төп иганәчебез Татнефть акционерлык җәмгыяте булачак, аның биредә үтүе менә бу безнең фильм сериалының ул үзенә күрә республикабызның менә шундый матур бер иҗади гаилә икәнен дә күрсәтә инде. Ләйсәнә Садретдинова, Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Татарлар, Татарстан Республикасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Мәскәүдә халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйы гөрләде. Мәскәүгә килеп, мин даже уйламадым беренче урын алам дип. Котлыйм сине беренче урының белән. Рәхмәт. Свердловскида гомер итүче Хамидуллиннар гаиләсе. Бүгенге көндә 3 балабыз бар. Бик күңелле яшибез. Көндә Сабан туй. Узган атнаның шимбә көне мәскәүлеләр өчен бик кызыклы һәм рәхәт үтте. Инде гадәттәгечә башкаланың Коломенский паркында халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйы узды. Тәм-томнар халкыбызның милли җырлары, көч һәм чыдамлыкны тикшерү өчен бәйгеләр. Бәйрәмнең үзенчәлеге итеп туган авылымны атарга була. Аны махсус бәйрәмгә дип Чаллы шәһәреннән алып килгәннәр. Авыл күренешләренә охшатып ясалган бу павильонда күргәзмә һәм тематик мастер-класслар узды. Биредә матур фотозона да оештырылды. Федерация башкаласындагы бәйрәм мизгелләре хакында тулырак итеп җирле хәбәрчеләребез сөйләр.
Сабан туйның яңгырауклы тавышын ниһаять Мәскәү шәһәрендә дә ишетеп булды. Инде гадәттәгечә бәйрәмне уздыру урыны итеп, башкаланың Коломенское паркы сайланылды. Мәскәүлеләр өчен төп бүләк һава торышы. Сабан туйга гаиләләр белән килгәннәр. Кунакларны иң кызыксындырганы татар авылы ишек алды. Баллы тәмтемнар белән чәй ишүдән беркем дә баш тартмады. Кунакларны хәзерге көндәлек тормышта сирәк очрый торган әйберләр дә кызыксындырды. Мәсәлән, Чаллы шәһәреннән матур бизәлгән татар сандыкларын алып килделәр. Уста сүзләренчә, бүген аларга игътибар яңа арта бара. Туйларда безнең менә киленнәр үзләренең әйберләрен шушында юк матур сандыкларда яңа өйгә алып килер. Хәзер бу халыкның матур гадәте яңа баштан модага керә башлады дисәк тә ярый. Мәскәү Сабан туенда от чавышларын уздырмыйлар, тик отка атланып егетләрнең чыгышы мөһим күренеш. Шулай Татарстан Республикасы тарафыннан бүләкләү өлеше дә игътибар үзәгендә. Быелгы Сабан туйда ТАССРның 100 еллыгы медален Мәскәү Дәүләт Думасы рәисе Алексей Шапошниковка тапшырдылар. За плодотворное сотрудничество и большой вклад в укрепление социально-экономического потенциала Республики Татарстан. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Минханов котлавын Мәскәү кунакларына Дәүләт Советы спикеры Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Мәскәү майданында Сабан туйга халык җыела. Без башкорт туганнарыбыз, күп милләтле Россиядән күп кенә делегациялар килеп, Мәскәүдә очрашып, шатланып, күрешеп, үткән елга нәтиҗә ясап, киләсе елларга планнар корып, матур иттереп сөйләшеп очрашабыз. Ерак Вьетнамнан килгән кунак Лона Сабан туйда беренче тапкыр катнаша. Ул хисләрен тыя алмый, чөнки кунак ел татар бәйрәме күңеленә хуш килде. Я волонтер. Я познакомилась с татарами. И мне очень нравится. Быелгы бәйрәмдә армия генералы Мәхмүд Гәрәевның 100 еллыгына багышлап аерым мәйданчык та ясадылар. Чөнки яшь буын каһарманнарыбызны гел исендә тотарга тиеш. Это есть передача памяти младшему поколению, потому что без прошлого нет будущего. В прошлом лежит и прогнозирование, и будущее, и вообще тенденции в развитии всего человечества, и в частности России. Быелгы Сабан туйда бәйрәм кунакларының күбесе Түбәтәй килгән. Халыкара ралли-рейд җиңүчесе данлыклы КАМАЗ да үткән еллардагыча үз урынында. Сәүдә рәтләрендә матур кул эшләре һәм сыйлар сатыла. Кызыклы бәйгеләр җиңүчеләрен дә күреп була. Чиләк белән күәндә белән су ташыдык. Чиләк күәндә белән ташыган чагында мин беренче урынны алдым. Мин даже уйламадым беренче урын алам дип. Мәскәүгә килеп, беренче урынны чиләк белән су ташып күәндәләп. Потому что мин авылның кызымын, мин күәндә белән чиләк белән су ташыдан курыкмыйм. Мин котлыйм сине беренче урының белән. Рәхмәт. Ачык аландагы пикниклар, тәмле пылау, Мәскәү солистларының дәртле җырлары. Сабан туйда бөтен нәрсәдә бар. Көрәш әлбәттә бәйрәмнең төп өлеше. Башкала батырлары бер-берсе белән җитезлектә һәм чыдамлыкта сынашты. Күңелле бәйрәм мөхите һәр кемне чолгап алды. Олья Садыкова, Дина Газалеева, Дмитрий Шилов, Татарлар, Мәскәү. Свердловск өлкәсендәге татар чаралары Хәмидуллиннар гаиләсе катнашыннан башка узмый диярлек. Зөлфия югары пышмадагы Йылдыз халык җыр һәм бию ансамбле җитәкчесе, Илнур гармунчы һәм Курай ансамбле җитәкчесе. Хәмидуллиннар 3 бала тәрбияләп үстерә. Рус телле мөхиттә ана телен һәм милли мәдәниятне ничек саклап калып була? Алдагы язманы карыйк. Бүген без Хәмидуллиннар гаиләсе белән Свердловск өлкәсенең Югары Пышма каласы паркында очраштык. Әмма тулы составта түгел, чөнки гаиләнең иң кечкенә вәкиле 4 яшьлек Дамир балалар бакчасында калган. Хәерлесе дип көлә Илнур һәм Зөлфия. Кызлары Зәринә белән Азалия тынычлап кына тагында атынып торса, тик тормас шук бәләкәч артыннан гел күзәтеп торырга кирәк. Әңгәмә бездә барып чыкмас иде. Бүгенге көндә 3 балабыз бар. Бик күңелле яшибез. Көндә Сабан туй. Тизүсәләр, бик тиз йөгерәләр. Куып җитеп булмый артларыннан. Бергә җыелып, теге йөргән вакытларда куып җитә алмыйбыз уж артларыннан.
Зөлфия белән Илнур 2000 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында таныша. 2002 елда укып бетерергә 1 ел калганда алар гаилә корып җибәрә. 2005 елда Зөлфияны Екатеринбургның Йылдыз ансамбле җитәкчесе вазифасын башкарырга чакыралар. Бүген Илнур Свердловск өлкәсенең иң танылган баянчысы, Березовский шәһәрендә Курай халык татар ансамбле җитәкчесе. 6 ел без ничектер шулай икебез шул эш белән мавыгып, ул вакытта үйләр салып, үзебезнең тормышыбызны киләдек инде шул 6 ел эчендә. Чөнки минем өчен чит җир, туганнар юк, дуслар юк, пока килеп, урнашып, үйләр салып чыкканча гомер үтеп тә киткән. Һәм инде шул 11 елда кызыбыз туды. Һәм аннан соң тагын 2 балабыз, тагын малай, кыз. Аллага шөкер. Күбәйдек бик тиз генә, күбәйеп киттек. 5 ел элек Зөлфия белән Илнур Чәкчәк татар балалар ансамблендә җыя. Хамидуллиннарның олы кызлары Зәринә бу ансамбльнең солисты гына түгел, ул әле Урал сандугачы ачык төбәк ара бәйгесе җиңүчесе дә. Тапыр-тапыр биргә тимәридәнәр кирәк, тапыр-тапыр биргә тимәридәнәр кирәк, тимәридәнәр өстенә хәтта паласлар кирәк, тимәридәнәр өстенә хәтта паласлар кирәк. Чәкчәк балалар ансамбле Йылдыз һәм Курай ансамбльләренә йөрүче ата-аналарның үтенече буенча барлыкка килгән. Ул әле балаларны татар мөхитендә тәрбияләргә ярдәм дә итә. Тыпыр-тыпыр дип җыр куйыгыз ди. Калфакларын киеп алар. Һәрберсенең үзенең калфаклары бар, күлмәкләре бар, ялъяпкычы бар. Киенеп куя матур итеп. Малай гармунда инде. Ансы гармун әле пока уйный белми. Ну гармун яннан китмей. Өйдә гармуннар безнең күп. Берсенә барып, ябышып, берсенә барып, күтәрә алмаса да, шул тарткалаган бала, уйнаган бала. Ну, телефонда кабысалар да гел татар музыкасы тыңлыйлар. Алга таба карарбыз инде, ничек булыр. Үзебезчә тырышабыз инде. Үзебезчә татарча булсын дип тырышабыз. Татарча белсеннәр. Каян чыкканнарын белсеннәр. Хотя бы шуны гореф-гадәтләрне теленә аңласалар. Свердловский татарлары Хамидуллиннар гаиләсен бик ярата, аларның уңышларын күзәтеп бара. Бу аңлашыла да, чөнки ансамбль җитәкчеләренең тормышы сәхнәдә уза бит. Шуңа күрә Зәринәнең теле җыр белән ачылуына бер дә гаҗәпләнмисең. Киләчәктә кичкенә Хамидуллиннар да сәхнәдә үз осталыкларын күрсәтер дигән өметебез бар. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, татарлар, Свердловский өлкәсе. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Без һәр вакытта сезнең белән хәбәрдә. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап яшик. Сау булыгыз. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Татар милли ризыклары күргәзмәсе, төрле ярышлар, уеннар һәм әлбәттә артистларның күңелле чыгышлары. Һәр елдагыча быелгы Сабан туйда да районнардан килгән дистәләгән утарлар эшли. Һәм ләкин быелгы Сабан туйның там бер үзенчәлеге быел монда балалар утары, балалар мәйданчыгы барырга килә. Борынгыдан килгән матур йоланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Әлбәттә инде Дубай Сабан туйы шундый үзенчәлекле була менә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.